Так. Ага. Так. Кая китердің сен мені, Шарапжан? Нәрсе әзлейсің сің? Хатын, сен кеше көрмәдің, что ли? Метеорит çıktı. Метеорит? Şunu izleyeyim. Нәрсеге керек инде ул сиңа? Как нәрсеге? Марс планетасынан туганнар кыяр код жибәргә тиешләре. Шуны izleyeyim. Миңа дамы? Тот капшаңны. Син ана Венера туганнарыңнан сора. Алар жибәрсен. О, ага, клиент, рахатын. Налево зовет. Ага, давай, пошел, давай. Пошел. Хатын, видал? И больше меня не видал. Кыяркут для Шарапжана дейілген. Ә мен нешлем инде хәзер? Нешлем. Икенче метеорит чыкканы көтеп отыр. Сиңа да киләчәк. Так что, син мине не волновай. Кыяркутсыз кайтма давай. А я пошел в ресторан.